Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе Новоспасская эшчеләр поселогында яшәп килүче гүзәл кыз бала Кузахметова Амина Айрат кызына багышлана. Бүген әлеге күркәм кызга 7 яшь тула. Шушы матур бәйрәме белән шын күңелдән аны әтисе Айрат Рафаэлевич, әнисе Юлия Саматовна, сеңлесе Амелия, әби бабалары Югары Терешкадан Самат Махмудович һәм Галия Брәкибовна, Рафаэль Калимуллович һәм Гөлфия Сабировна, абысы Рамис, тормыш иптәше Эльнара, балалары Ләйлә һәм Динә, Ульяновсктан апасы Зөлфия, тормыш иптәше Ренат, балалары Залина, Урта Терешка, Югары Терешка, Лава, Новоспасскаядан барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаиләбезнең иң якты йолдызы булып, зәңгәр күктә 7 ел элек син балабыз Аминабыз кабындың. Сөйләп бетереп буламысың, ул вакытта никадәрле без бәхетле булганны. Сүзләр бу шатлыкны җиткерер өчен бик аз булыр кызыбыз. Әтиең дә, мин дә, әби бабаларың, апа, абыларың да сине бик зарыгып көттек. Беренче дөньяга салган авазың да шелтерәп аккан чишмәдәй бик ягымлы һәм татлы булды. Синең һәр адымыңны күзәтеп яшәдек. Менә әле беренче тапкыр елмайдың. Безнең дә шунда күңелләр килде. Әкренләп кенә утыра башладың. Бу да безнең өчен бик сөенеч булды. Ә инде беренче адымнарын ясаганда һәммәбез дә шатланыштык. Барысын да без истә тотабыз. Güzelliğin иң күркле чәчкәләргә тиңле кызыбыз. Көн артыннан көннәр узып сизми калдык. Инде син дә балалар бакчасыннан чыгып, быелгысы елның 1 сентябрендә мәктәп бусагасын атлап керерсең. Артта калды 5 номерлы балалар бакчасына таптап йөргән матур юлларың. Алда да сине җиңел, кызык, шул ук вакытта мавыктыргыч мәктәп юллары көтсен. Укуыңда җиңеллек һәм уңышлар телибез. Сеңелең дә сиңа карап, синнән барысын да өйрәнеп әкрен генә үсеп килә. Без бик шат, сез апа-сеңел бер-берегездә бар булуына. Балабыз, син бик акыллы, ягымлы, тыйнак, һәр вакыт әти-әниеңә, бар якыннарыңа да бик игътибарлы. Бу алда да шулай булсын. Мәшәкатьле тормыш буйлап атлаганда синең 2 ягыңда 2 канатың, әти-әниең барын онытма. Авыр вакытыңда һәрчак безгә ышанып таяна аласың. Рәхмәт фәрештәләре сине ташламасын. Улы горурлыгыбызда, сөенечебездә булып матур гына үз алдада, ә без синең балачагыңны серле әкият итәргә тырышырбыз. Әле ярый сине безгә Хак Тәгалә бүләк иткән кызыбыз. Аминага 7 тула. Нинди матур бәйрәме. Кытлар өчен җыеп куйдык аңа теләк бәйләме. Килче кызым яннарыма, бер кочаклап алыйм. Шушы татлы йөзләреңнән тизрәк үбеп калыйм. Матур итеп бийсең дә, килешеп тора бар тешең. Булсын иде һәр вакытта тик уңышлы бар эшең. Үсеп җиттең буй кыз булып, күзләребез тимәсен, бер кайчан да яннарыңа авырлыклар килмәсен. Яратабыз сине балам бар өй ишебез белән. Татлы алмам, котлый бүген ни бар дус, күрше күлән. Торт өстендә шәмдәлләрне сүндерергә онытма. Хыялларың чынга ашсын, начарлыкка юлыкма. Кадерле Аминочка, якыннарыңның бар теләкләре дә чынга ашсын. Ә инде әти-әниең сайлаган матур җырны шулай ук тыңларга чакырып калабыз. Бәхетле бул, балакай. Oyunчыкка сата торган кибеттә, шул вакытта аңламыйча бер туктаусыз мин сорадым алыгыз дип курчак бүләккә. Әти әйтте нинди курчак, әни әйтте нинди курчак, син бүтәндә олы бала яхшылап кыз кигән кара, мин дә әллә нишләп киттем, күзләремнән яшьләр китте, мин түгел инде бала. Алыгыз миңа курчак, алыгыз миңа курчак. Кайтсын әле кире балачак. Алыгыз миңа тагын, күп кенә уенчыклар. Бала булып мин калыйм һәр чак.
Еласам да кайтмый икән, еласам да кайтмый икән. Үтеп киткән бала чаклар кайтсам иде аңа тагын төшләремдә сиңа кайтып уенчыклар белән уйнап искә төшерик барып. Бер генә тапкыр килә ул, бер генә тапкыр китә ул. Мин бит инде бала түгел, сүрестем мин инде бүген балаларга чын күңелдән бәхетле киләчәк телем, чөнки бәхетле үзем. Алыгыз миңа курчак, алыгыз миңа курчак. Кайтсын әле кире балачак. Алыгыз миңа тагын күп кенә уенчыклар. Бала булып мин калыйм һәр чак. Алыгыз миңа курчак, алыгыз миңа курчак. Кайтсын әле кире балачак. Алыгыз миңа тагын күп кенә уенчыклар. Бала булып мин калыйм һәр чак. Бала булып мин калыйм һәр чак.